Sizge maqsad жетишме деп тыйылса, maqsadыгызны үзгәртмәгез, үз гамәлләр планын үзгәртегез. Бу сүзләрне борынгы Кытай фикерләүчесе һәм фәлсәфи Конфуций әйткән. Без бүген мәгариф өлкәсе максатлары турында сөйләшербез. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Алдагы минутларда. Бурычлар үтәлде. Татарстан мәгариф өлкәсендә нинди өстенлекләр билгеләнде? Туган телне онытмыйлар. Рус телле мәктәпләрдәге татар укучылары нинди белем дәрәҗәсен күрсәттеләр? Социаль шелтәрләр һәм акча. Америка әнисе улы өчен нинди гадәти булмаган акча эшләү усылын тапкан? Татарстанда bir ел içinde 167 мәктәптә 1 миллиард сумга азык-төлек бүлмәләрен ремонтлаячаклар. Шуны исә тотарга кирәк, республика укучыларының 97%-тан артыгы кайнар ризык белән тәэмин ителгән. Шулай ук Татарстанда балалар бакчаларында урыннар алу мөмкинлеге 97%-тан артты. Бу нәтиҗәләр Мәгариф һәм фән министрлыгында узган иҗтимагый советта яңгырады. Анда 2021 елда министрлык максатларын һәм бурычларын халык алдында формалаштыру буенча проектны тормышка ашыруга яңгак ясалды. Проектны тормышка ашыруда мәгариф өлкәсендәге экспертлар, җәмәгатьчелек вәкилләре, шулай ук татарстанлылар үзләре катнаша. Максатлар исемлеге берничә этаптан тора. Быелга нинди максатлар билгеләнде? Надия Кадимова материалында. Если не ошибаюсь, по результатам голосования у нас... Татарстан Республика Дәүләт хезмәтләре порталы бурычларын сайлау буенча онлайн сораштыруда 7000-нән артык кеше 2021 елга мәгариф өлкәсендәге 7 төп мәсьәләне сайлап алган. Министрлыкларның халык белән бергә эшләүе, борчыган проблемаларны уртага салып эш итүе 2018 елдан бирле килгән матур эш күрсәткече булып тора. Бу атнаны төп максатларны формалаштырган һәм ел буе тормышка ашырган иҗтимагый палата, мәгариф һәм фән министрлыгы әгъзалары һәм мәнфәгатьле экспертлар нәтиҗәләр белән танышырга җыелды. 2021 елга өстенлекле буларак түбәндәге максатлар һәм бурычлар сайланган иде. Аларның нәтиҗәләре: 97,6% укучы кайнар аш белән тәэмин ителгән. Бу 494,980 укучы дигән сүз. Шулай ук башлангыч сыйныфларны кайнар ризык белән бушлау тукландыру да законы тулысынча тәэмин ителә. Организаторы питания на сегодняшний день. Мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында урыннар белән тәэмин ителгән барлык балаларның өлешен 94%-ка кадәр арттыру максаты хәтта 97%-ка җиткерелгән. Әмма Казан шәһәренең Совет районында бу проблема әле дә кискен булып тора. Елдан-ел актуальләшкән куркыныч тенденцияны туктату буенча да ныклы эш алып барыла. Сүзебез 6-11 сыйныф укучыларының криминаль субкультураларга каршы чаралар белән тәэмин итүе турында бара. Әти-әниләрнең ярдәменнән башка балаларны криминаль юлдан саклап калу мөмкин булмаганы да көн кебек ачык. Приняли вопросы, которые относятся к безопасности детей. Балалар куркынычсызлыгына кагылышлы сорау кабул ителде. Бу аларны криминаль субкультуралар куркынычсызлыгынан саклау өчен эшләнелә. Чөнки алар кызганычка каршы интернет һәм социаль челтәрләрнең мөмкинлекләреннән дә файдаланалар. Сүздә юк, без балаларны бер-берсенә хөрмәт белән карарлык закон бузмаслык итеп тәрбияләргә тиеш. Балалар үзләренең кыйммәтен белсә генә, башка кешеләрнең дә кыйммәт булуын аңлаячак. Киләсе максат – һөнәри белем бирү оешмалары, заманча инфраструктура һәм яңа укыту лаборатория җиһазлары белән тәэмин ителгән квалификацияле кадрлар әзерләү өчен ресурс үзәкләр санын 41-дән 43-ка кадәр арттырылды. Шулай ук 10-нчы сыйныфта укуларын дәвам иткән 9-нчы сыйныф укучылары өлешен 44%-тан 48-гә кадәр арттыру да үз максатына ирешелгән. Әмма бу проблеманы мәгариф системасы гына чишә алмый, чөнки укуны дәвам итмәүнең социаль сәбәпләре дә җитәрлек. Мәгариф карьера навигациясе системасына җәлеп ителгән 12 яшьтән 18 яшьләрдәге балалар һәм яшьләр өлешен 15%-тан 20%-ка кадәр арттыру максаты буенча Айдар Акмалов бәян итте. Минемчә инде балалар барыбер үзенең бик якты, бик ачык хыялларына барыбер җитәчәкләр. Безнең яктан инде 2000-дән артык балалар
сопровождениеде тора һәм ул балалар һәм яшьләр 12 яшьтән 35 яшькә хәтле. Иң кызыклы нәтиҗәләр турында ул инде күбесенчә проектлар, балалар, мәктәп укучылары һәм студентлар үз проектларын компанияларга тәкъдим иткәннәр һәм төрле проектларны поддержали, аларга ярдәм иткәннәр һәм кемдер инде хәзер үз юнәлеше буенча университетта укый, кемдер үз юнәлеше буенча эшли. Менә шундый төрле проектлар медицина ягыннан да, химия ягыннан да бар һәм ул проектлар инде үзенчәлекле. Икенче яктан да инде мәдәният ягында проектлар да бар. Спорт юнәлешендә дә тагын бер күренекле вакыйга ул узган елны безнең националь проект буенча лабораторный корпус ачылды һәм ул корпуста Сириус модели буенча төрле профильле программалар үткәрелә. Республикадагы булган барлык балалар өчен алар тулысынча бушлай. 6-нчы максат – сыйныфның тәрбия эшчәнлеге системасына психологик-педагогик ярдәм итү күрсәтү. Укучыларга төпле актуаль белем бирү өчен укытучылар белән һәр даим эш алып барыла. Моның өчен федераль бюджеттан ярты миллиард акча бүлеп бирелә. У нас классных руководителей всего 23 127 человек. Шунсы куандыра, ата-аналар балаларының психологик сәламәтлеге турында да ныклап кайгыра башлаганнар һәм киләсе елга планга бу максатны да керткәннәр. Иҗтимагый совет рәисе Асия Тимирясова 2022 елга максатларны 10 мең кеше сайлауына сызыклады. В 2022 году большое количество голосов. 2022 елда көпчелектә авыз җыйган максатларның берсе республикада инклюзив белем бирүне үстерү буенча ведомстволары план булдыру. Ләге максат беренче тапкыр министрлык максатларына һәм бурычларына керде. Шактый күп авыз җыйган икенче бурыч буллингка каршы туру максатыннан педагоглар, психологлар һәм психология хезмәтләренең квалификацияларын күтәрү. Это повышение квалификации для педагогов и психолого-педагогических служб в целях противодействия проявлениям буллинга. Буллинг – ул рәхимсез мөгаләмә формасы. Замана әти-әниләрнең бу проблемага игътибар итә башлаулары зур куаныч. Чөнки мәктәптә кире кагылган бала олы тормышта да үзенә урын таба алмаска мөмкин. Татарстанда татар теле буенча олимпиадалар дәвам итә. Алар төрле дәрәҗәдәге укучылар өчен уза. Туган телен камил белгән татарлардан, татар гимназиясендә укыганнардан алып, татар теле туган тел булмаган балаларга кадәр. Һәр очракта аерым биремнәр һәм бәяләү критерийлары бар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, олимпиада дәрәҗәсе ел саен арта бара. Шулай дип оештыручылар татар халкының мәдәниятен, телен, әдәбиятын популярлаштыра. Бу көннәрдә республикада рус телендә белем бирүче татар мәктәпләре укучылары өчен туган тел буенча олимпиада тәмамланды. Анда 300дән артык мәктәп укучысы катнашты. Нинди белем дәрәҗәсен күрсәттеләр? Эльвира Җамалетдинова сорауга җавап бирер. Сез безнең халкыбызның күренекле шәхесләренең лайыклы алмашчылары булырга әзерме? Бу мөһим сорауны Минзилә Закирова татар теле буенча олимпиадада катнашучыларга бирә. Аның зона этабы берничә көн дәвамында дуслык базасында узды. Минзилә Закирова мондый чараларның мөһимлеген ассызыклады. Татар теле буенча олимпиадалар үткәрелергә тиеш, чөнки бу Татарстанда туган телне үстерүгә ярдәм итәчәк. Моннан тыш алар ярдәмендә балаларда олы тормышта куллана алырлык талантлар ачыла. Татар телен үстерүдә бу чараларның әһәмияте бик зур. Чөнки телебезне үстерү, куллану, аның кулланышын арттыру өчен чараларны елдан-ел күп итеп үткәрәбез. Аларның мөһимлеге ул менә безнең сәхнәгә чыккан балаларыбызның камил тел белүләреннән күренә инде. Әйтәсем килә, туган телне өйрәнеп, менә шушы сәләтле балаларны ачыклау өчен һәм аларның сәләтләрен үстерү өчен безнең шушы олимпиадаларыбыз бик булыша. Гөлнара Зарипова рус мәктәбендә укый, әмма ике телдә сөйләшә. Татар теленә мәхәббәт аңа әти-әниләр сеңдергән. Мәктәп укучысы фикеренчә, хәзерге яшьләр туган тел өчен терәк булып тора. Әгәр алар татар телендә сөйләшмиләр икән, ул юкка чыгачак. Гөлнара үзе бу олимпиада беренче генә катнашмый, аңа ошый. Ул монда үз белемнәрен тикшерергә һәм шулай ук дуслары белән күрешергә килгән. Мин татар телен искиткеч яратам, өйдә аның белән сөйләшәм, атам-анам белән аралашам. Монда минем күп дусларым. Шуңа күрә бу олимпиадада мин үземне сынап карарга уйладым. Үз белемнәрен тикшерергә мәктәп укучылары гына түгел, аларның татар теле укытучылары да килгән. Алар балаларга олимпиада дәвамында ярдәм итәләр.
Гилия Жалилуддинова татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Олимпиадага әзерлек өчен ул күп вакыт бирде. Башта укучыларны мәктәп китабына, аннары муниципаль һәм республика этапларына әзерләде. Аның фикеренчә, мондый күчмә чаралар татар телен үстерүдә мөһим роль уйный. Чөнки балалар үзара туган телдә аралашалар. Әлеге олимпиада татар телен үстерүдә зур роль уйный. Чөнки укытучылар барлык кешеләрен куеп татар телен әзерли. Баштан безнең муниципаль этап үтә, аннары республика этабы үтә. Монда инде балалар бер-берсе белән татарча аралашалар. Әлбәттә, бу татар телен үстерүгә зур әһәмият бирә дип уйлыйм. Республика Олимпиада үзәгенең дуслык базасында рус телендә белем бирүче мәктәпләрнең рус теле укучылары өчен татар теле буенча Республика Олимпиадасының йомгаклау этабы узды. Олимпиада республиканың 37 районнан, шулай ук Казаннан, Яршалыдан 200-дән артык укучы катнашты. Укучыларның эшләрен Татарстанның төрле институтларыннан татар теле һәм әдәбияты кафедрасының профессор-укытучылары составы бәяләде. Социаль шелтерләрдә гадәти булмаган акча эшләү ысулы. Дөресрәге, социаль шелтерләрнең булмавында серне Нияз Рахман сөйләп китәр. Яраткан кызыклы тәнәфес рубрикасын дәвам итәбез. Интернеттан мәгариф, балачак һәм фән дөньясы турында уникаль яңалыклар. Бу юлы нинди кызыклар булды? Хәзер белербез. Исәнмесез, дуслар, без көтеп алган яз җитте бит, көннәр җылыта, гөрләвекләр ага, кәеф тагында күтәрелә торган вакыт. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе интернеттагы иң кызыклы яңалыклар белән сезне алдагы минутларда таныштырырбыз. Әстерхан укучылары акыллы кәрсет уйлап тапканнар. 3 ай дәвамында 8 укучыдан торган 4-9 сыйныф укучылары әлеге проект өстендә эшләгәннәр. Әлеге кәрсет сколиоз белән авыртучы балаларга ярдәм итәргә тиешле яшь белгечләр. Бу җайланма дөрес булмаган умыртка баганасын турайта икән. Кәрсеттә махсус датчик куелган һәм ул смартфон ярдәмендә табибка тиешле мәгълүматны җиткерә. Махсус кушымта ярдәмендә гиперның тарихын да күзәтергә була. Аны шулай ук балалар үзләре булдырган. Готово. Полная готовность. Ключ на старт. Есть ключ на старт. Зажигание. Есть зажигание. Протяжка 1. Есть протяжка 1. Протяжка 2. Есть протяжка 2. Отрыв от стола! 5 секунд, полет нормальный. Социаль челтәрдән баш тарткан өчен акча Америка Кушма Штатларында яшәүче бер ханым 12 яшьлек улы Сивертка бик кызыклы тәкъдим ясый. Әлеге хәл 2016 елда була. Малай бу килешү буенча 5 ел дәвамында социаль челтәрләрне кулланмаска вәгъдә бирә. Сүзендә торган чиракта аңа исе $1800 акча бирә. Мин мондый алым турында радиодан ишеттем елларны. Бер әни шулай үзенең кызы белән нәкъ шушында килешү төзегән була. Мин дә шулай эшләдем ди. Это что? Я? И не в главной роли? Аюларын уллыкка алган Австралиядә яшәүче 7 яшьлек бер малай үзенең йомшак уенчыкларын шулай тәрбиягә алырга була. Моның өчен ул судка мөрәҗәгать итә. Мистер Денхэм, Баби Денхэм, Бамбук, Тедди һәм Крошканы асрамага алырга була. Иң кызыгы шунда ки суд бу эшкә рөхсәт бирә һәм малайга махсус хатта юллый. Аюлар шулай итеп тулысынча хәзер гаилә әгъзаларына әверелә. Кристофер Робин, может попробовать пропустить обед? И дважды позавтракать? Мишка, глупышка. Бу атна дәвамында интернет менә шушындый яңалыклар алып килде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә безгә языгыз, яңалыкларыгыз белән уртаклашыгыз. Моны безнең аккаунтларда яисә Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы битләрендә эшләргә мөмкин. Игелек тормышыбызның мәңгелек иң югары максаты. Яхшылыкны ничек кенә аңласак та, тормышыбыз нәкъ шул яхшылыкка омтылыш дип билгеләде бөек рус язучысы Лев Толстой. Барысы да яхшы булсын. Сау булыгыз.